Хәерле көн, әни достым. Тәмле туган телебездә матур итеп сөйләшергә өйрәнүне дәвам итәбез. Ә бүген Гөлфия апа белән ел фасыллары буйлап сәяхәткә китәбез. Әзерме син? Алдагы дәресне тыңладыңмы? Алган белемнәрең бик булышыр хәзер. Узган дәрестә вакыт турында сөйләштек. Туган ягыбыз табигатенә үзгәрүчән, гаҗәеп матур ел фасыллары хас. Минем белән кабатлап бар, яме? Ел фасылы. Бер елда 4 ел фасылы бар. Жылы җәй, алтын көз, салкын кыш, ямьле яз. Һәр ел фасылында 3 ай бар. Мәсәлән, җәйгә июнь, июль, август керә. Бүген мин сине бу айларның татарча атамалары, татарча исемнәре белән дә таныштырырмын. Дустым, кая килеп эләктем мин? Бөтен дөнья шау чәчәктә, ямь-яшел чирәм, җиләкле аланнар. Җәй бит бу. Туган ягыбызны ямгә күмеп, жылы, рәхәт җәй килде. Җәй гөл җимешнең беренче чәчәкләреннән башлана диләр. Кырлар, болыннар сары тузганак белән тула. Бал кортлары кәрәзләргә татлы бал җыя. Әйдәле дустым, минем белән кабатла. Бал кортлары кәрәзгә бал җыя. Болыннар шау чәчәктә утыра. Болында аллы-гөлле чәчәкләр үсә. Чәчәкләргә күбәләкләр, бал кортлары куна. Июнь айын пешән айы дип атаганнар. Бу айда үлән бик сусыл һәм тәмгә бай була. Дару үләннәрдә шифа җыйган вакыт бу. Гомумән, җәйнең беренче айы табигатьнең җанлы, гүзәл чоры. Кышлар моңы яңгырап, урман, кырлар, болыннар чәчәккә тулган вакыт. Әйдәле, без синең белән бу айдан шифалы дару үләннәре, кәрәзле бал һәм йыллык пешән алып китик. Сәяхәтне дәвам итик. Үләннәргә чык төшкән. Чык бөртекләре кояш нурында энҗе кебек ялтырый. Әйдәле, кабатлыйк. Үләнгә чык төшкән. Чык бөртекләре энҗе кебек ялтырый. Энҗе кебек ялтырый. Менә кояш күтәрелә башлады. Эссе әле. Кап-кара болыт килә. Яңгыр кыяр ахры. Бу үзенчәлекләр июль аена хас. Халыкта аны урак айы дип йөрткәннәр. Өлгергән игеннәрне урып җыю айы бу. Әйдә, бергә кабатлыйк әле. Яшенле яңгыр ява. Яңгыр коеп ява. Яңгыр сибәләп ява. Болыт килә. Яктыра. Кояш чыга. Салават күпередә чыга. Кояш кыздыра. Чыннан да кыздыра. Бу вакытны халыкта җәйге шеллә дип атыйлар. Шелләдә рәшә барлыкка килә. Табигатьтә бу бик кызык күренеш. Син дә игътибар ит әле, яме? Рәшә тирбәлә диләр. Ә хәзер кабатлыйк. Кызу вакыт җәйге шеллә була. Шелләдә, эсседә, һавада рәшә күренә. Һавада рәшә тирбәлә. Июль яки урак айы юкә балына бай. Бал кортлары кәрәзләргә бал җыя. Җиләкләр пешә, кырлар алтын су төскә керә. Иген өлгерә. Ә менә иген, кырлар өчен яңгыр бик кирәк. Яңгырны без коеп ява яки сибәләп ява дибез. Күк-күкрей, яшен-яшни дип әйтәбез. Ә хәзер сәяхәтебезне дәвам итеп, август аена килеп җитәбез.
Август җәй белән саубуллашу айы. Август айын ындыр айы дип тә атаганнар. Ындыр ул игеннәрне саклау, эшкәртү урыны. Игенне игенче җыя. Иген басуда үсә. Мәсәлән, арыш, арпа, бодай, сылы өлгерә. Аларны җыярга кирәк. Август яки ындыр аенда гөмбәләр үсә. Яшелчә һәм җиләк җимешләрне дә җыяр чак җитә. Төннәрен бу айда еш кына томан төшә. Агачларда сары яфраклар күренә башлый. Бергәләп кабатлыйк әле. Иген өлгерә. Алмалар пешә. Гөмбәләр үсә. Томан төшә. Бигрәк хуш исле, җылы, җилле, пешәнле, игенле ел фасылы булды бу җәй. Достым, бу гүзәл вакытның рәхәт мизгелләрен той. Чәчәкләргә игътибар ит, табигатьне күзәт. Ул шул кадәр бай бит. Син хәзер тагы да матур итеп сөйли, тасвирлый беләсең. Без өйрәнгән сүзләрне һәм җөмләләрне сөйләмеңдә куллан. Телең тәмле булса, тормышың ямьле була.